Хайырлы кеш, эфирда яңалықтар шығарылышы сіздің білен Рузил Мингалимов. Алға таба бүгінгі тіп темалар хақында. Қазір фасад ясыларында сантехниканы урнаштыралар. Июль ақырында шолда 2 яңа балалар бақшасы ашылашақ. Әлігі программа келесі жылда да девам етерме? Газель маршруткаларында жүргенде бик оңайсыз туры килә кешеләргә йөрергә. Шәһәребез урамнарына зур автобуслар чыгачак. Яңа транспорт схемасында бары тик берничә хуҗа булу каралган. Bir ай içinde 8 машина, Шолда автомобиль урлау очраклары артты. Татарстан мөселманнарын ничек көн күрә? Шәһәребезгә мәгълүматлы кул максаты белән Италиядән этнолог килде. Төзекләндерү өчен 100 миллион сум. Җиңү паркында җиң сызганып эшкә керештеләр. 4-нче кат тәрәзәсеннән егылып төшкән баланы бүген травматология бүлегенә күчерделәр. Аяныч хәл кичә Зәп бистәсендә булды. 2 яшьлек малай чебен-черкидән саклану өчен корылган челтәргә таяна һәм тәрәзәдән егыла. Аны Кама балалар медицина үзәгенә реанимациягә салганнар иде. Хәзер ул палатада. Табиблар белдерүенчә, хәле яхшыруга таба. Шолда балалар бакчалары төзелеше дәвам итә. Әле 6 июльдә генә Татарстан җитәкчесе Рөстәм Миңнеханов катнашында Шоллы бизәкләре дип исемләнгән мәктәпкәчә учреждение ачылды. Аны 36-нчы комплекста яшәүчеләр көтеп алды. Чиратта тагын 4 бакча. Аларда төзелеш эшләре ничек бара? Балаларны бакчалар белән тәэмин итүне күздә тоткан республика программасы киләсе елларда да дәвам итәчәкме? Теманы хәбәрчебез Лейсан Ханова дәвам итә. 65-нчы комплекстагы Алмакай балалар бакчасы 240 баланы кабул итәчәк. Бирдә Евростиль оешмасы эшли. Төзүчеләр аны июль ахырында куллануга тапшырырга ышандыра. Бүген бакчада бизәү һәм буяу эшләре бара. Қазір фасад ясыларында сантехниканы урнаштыралар и отделочные работаларны тоже ясылар. Понедельник көне уже мебель кертәләр безгә. Тоже урнаштыралар. Һәм үзебездә чыгабыз инде эшкә, эшлибез. Татарстанда 30 уникаль программа гамәлдә. Аларның берсе балалар бакчалары төзү. Әлеге программа кысаларында әле 10 көнлек кенә 36-нчы комплекста Шоллы бизәкләре бакчасы ачылды. Тантанада Татарстан җитәкчесе Рөстәм Миңнеханов катнашты. Быелгы елда республикада 73 балалар бакчасы төзеләчәк һәм 6-сы аның Шоллыда булачак. Безнең бу программа әле киләчәктә дә барачак булачак һәм безнең теләгебез бөтен шартлар тудырып, безнең балаларыбыз яхшы шартларда менә шундый тәрбия алырга тиеш. Республика программасы чиратларны бетерүне күздә тота. Шул рәвешле Татарстанда соңгы 5 елда 200 бакча ачылды. Аларның 118-е өр-яңа учреждениялар. Шоллыда исә максатчан программа 2007 елдан бирле гамәлдә. Бу вакыт эчендә барлыгы 31 бакча төзелде. Быел исә 6 бакча төзелеше 1440 өстәмә урын булдыру мөмкинлеге бирде. Әлеге максатта республика һәм федераль бюджеттан 900 миллион сумга якын акча бүленде. Моннан тыш 2 учреждениедә өстәмә төркемнәр ачылды. Бу исә тагын 40 урын дигән сүз. Нәтиҗәдә 3 яшьлекләрнең барысы да бакчалар белән тәэмин ителде. 2 яшь ярымнан башлап һәм югарырак яшьтәге балалар тулысынча балалар бакчасы белән тәэмин ителде. Наил Гамбаров инде безнең алда бурыч иттереп куйды. 2 яшьлекләрне алдагы көннәрдә, алдагы елларда кабул итәргә кирәк дип һәм менә шуңа күрә алдагы елларда инде планга без тагы да шәһәребездә шушы программа, республика программасы нигезендә балалар бакчасын арттыруны күздә тотабыз. Июль ахырында 65-нче комплекстагы бакчадан тыш 13-нче микрорайондагы Йолдызчык та ачыла. Ә инде августта тагын 2 бакча. 58-нче комплекс һәм Мәләкә Саръягы микрорайонындагы учреждениялар нәниләрне кабул итәчәк. Лейсан Ханова, Дмитрий Рачев, Шоллы ТВ яңалыклар. Сидоровка бистәсендә яшәүче гаиләнең торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычы 200 мең сумнан да артып китә. Бүген әлеге эшне Яр-Чаллы шәһәр судында карадылар. Әҗәтләр өчен пени күләме 2000 сум тирәсе. Коммуналь хезмәтләр өчен алга табада түләмәгән очракта гаиләне фатирдан чыгарачаклар. Дөрес, әҗәтле шәһәрдәшләр соңгы айда күрсәтелгән хезмәт өчен түләгән, әмма бу гына җәзаны йомшартмый. Бу шәһәрдәшләр 4-5 ел дәвамында торак коммуналь хезмәт өчен түләмәде. Без судка мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр булдык. Җитди сәбәпләр аркасында бүген суд утырышы кичектерелде. Ул 21 июльдә булачак. Сентябрь айыннан Шоллы урамнарында зур маршрут автобуслары йөри башлаячак. Бүген бу хакта халык белән очрашуда башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары хәбәр итте. Яңа транспорт схемасын да руслаганнар. Тулырак хәбәрчебез сюжетында.
Тагын 1-2 айдан Чаллы урамнарынан микроавтобуслар юкка чыгарга мөмкин. Аларны зур нефазлар алыштырачак. Алар күпкә уңайлы, куркынычсыз. Бүгенге пассажирлар йөртү белән 20 эшмәкәр шөгыльләнә. Үзгәрешләр аларның күбесен кыскартачак. Сегодня будет конкурс, мы оставим. Бүген конкурс үткәрелә. Без бардык 2-3 пассажир йөртүчене генә калдырачакбыз. Яңа автобуслар барлыкка килү белән маршрутлар да үзгәрәчәк. Алар газельләргә караганда күбрәк кешене сыдыра. Яңа схемалар беренче чиратта кечкенә балалы ата-аналарны, инвалид шәһәрдәшләрне сөендерде. Газель маршруткаларында йөргәндә бик уңайсыз туры килә кешеләргә йөрергә. Чөнки утырып йөргән чиракта урыннар бик аз туры килә. Шуңа күрә зур автобуслар булса, безнең шәһәрдә бик әйбәт булыр. Шәһәребез бик зур, бик матур, яшь шәһәр дип санала. Шуңа күрә бездә автобуслар бик зур булырга тиеш дип уйлыйм. Если большие автобусы, конечно, удобнее было бы и с колясками, и вот этот маленький уж как-то не этот, очень. Но в то же время их же будет меньше. Автобуслар саны кимисә, шәһәрдә йөрү тагын да кыенлаша. Караңгы вакытта бигрәк тә. Зур маршрут автобусларының бәясе 6 миллион сум. Шәһәрдә барлыгы 200-гә якын экологиягә зыян китерми торган һәм пассажирлар өчен дә уңайлы булган автобуслар йөрер дип планлаштырыла. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, Чаллы ТВ яңалыклар. 30% тәне пешеп, кама балалар медицина үзәгенә китерделәр. Сидоровка бистәсендә 16 яшьлек яшүсмер бәләгә юлыкты. Әлге хәл гаражда була. Яшүсмерләр машинага ут төртергә теләй. Нәтиҗәдә бер егеткә һәм 9 еллык автомобильгә зыян килә. Хәзер бу факт буенча тикшерү бара. Шолда бер ай эчендә 8 машина урлау очрагы теркәлде. Полиция хезмәткәрләре әле аларның берсендә хуҗасына кире кайтара алмады. Караклар тотылмады. Инспекторлар хәзер алар өчен юл ачык ди. Чөнки шәһәрдәшләрнең күпчелеге машиналарын ишек алдында калдыра. Транспортны угырлардан ничек сакларга хәбәрчебез ачыклады. Нет, она же вон там стояла, под черемухой. Они залазили на нее. Марсель Хайруллин Фавбистур машинасы өчен 2 миллион сумнан артык акча түләгән. Һәр көнне ишек алдында калдыра. Балачага уйнаганда гел тиеп китә, шулай машинага зыян килә. Участковыйга хәбәр итәргә кирәк ди ул. Әмма үзе чарасын күрергә ашыкмый, машина кую урыны юл ашагына булса да, шәһәрдәшебез ерак дип саный. Так же дешевле, бесплатно. Болай бөтенләй бушлай бит, җайлырак та. Моңа кадәр алып китмәделәр, тимәсләр әле. Әмәне Тамара Слободчикова машинасын яшьлек микрорайонда урнашкан автомобиль кую урынына куеп калдыра да, үзе Форд Диалог тукталышына кадәр трамвай я автобуста кайта. Автомобильдә еш йөрмим, әмма болай күңелем тынычрак ди ул. Ставим на стоянку, потому что во дворе нет мест. Стоянкага куям, ишек алдында урын юк. Берсендә тәгәрмәчләрне тишеп, тәрәзә юу җайланмаларымны алып киттеләр. Шәһәрдә 120-гә якын махсус машина кую урыны бар. Бирдә сакчы бер кемдә документсыз кертми, мәйдан койма белән уратып алынган. Яшьлектә урнашкан стоянкаларның берсендә хуҗа махсус өйрәтелгән 5 немец овчаркасы тота. Бирдә кыйммәтле машиналар гына түгел, Москвич, Волга машиналары да бар. У меня вот и большинство-то старшее поколение. Клиентларыбызның күбесе өлкән яшьтәгеләр, алар машинасын кадерләп тота, башка алмаштырмаячакларын белә. Hukuk сакчылары әйтүенчә, караклар күбрәк чит ил машиналарына кызыга. Нигездә алар автомобильләрне ишек алларыннан алып китә. 4 факта автомобилей Hyundai. Hyundai AX35 машинасын 4 тапкыр, 1 тапкыр Kia Rio, 1 тапкыр УАЗ, 2 тапкыр Lada Grant автомобильләрен урладылар. Зыян күрүчеләр арасында исемен әйтергә теләмәгән шәһәрдәшебез дә бар. 19 июньдә ул машинасын гадәттәгечә ишек алдында калдыра. Арттан күзәтеп йөрүчеләр дә булмады ди. Иртән торуына инде Hyundai AX35 машинасы урынында булмый. Все были оборудованы сигнализацией Шерхан 5. Сигнализациягә гына ышанырга ярамый, Шархан 5 дигәненә бигрәк тә. Механик чаралар кулланырга кирәк. Мисал өчен рульне блокировкага куярга киңәш итәм. Шәһәрдәшебез хәзер инде машинасы табылудан өметен өзеп яңаны алган. Хәзер монысын стоянкага гына куям ди. Чаллыда машина өчен бер айга уртача 600 сум түләргә кирәк. Бүген стоянкаларның барысында да буш урыннар бар. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Чаллы ТВ яңалыклар. Шолда беренче тапкыр 1 июльдә гамәлгә кергән законны бузучыга карата җинаять эше кузгатылды. Яңа канун нигезендә руль артына икенче тапкыр исерек хәлдә утыручылар 200 мең сумнан алып 300 меңгә сумга кадәр штрафка тартыла. Моннан тыш 2 елга ирегеннән һәм 3 елга машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителә.
Медицина тикшеру узудан бош тартуда рульде исерик килеш отыруға тиң. Шолда закон бозуну 6 ұшыраға тіркелді. Бірінші жинайет іші 35 яшылық шәкіртешімізге қората құзатылды. Впоследствии было установлено, что данный гражданин уже... Әлеге гражданның юл кагыйдәләрен бозган өчен 2013 елда административ җаваплылыкка тартылуы һәм таныклыгы алынуы ачыкланды. Моннан тыш 2014 елда аны таныклыксыз һәм исерек килеш руль артында йөргән өчен тоткарлыйлар. Бу хәл быел да кабатланды. Иратны электротехниклар полиция бүлегенә озаттык. Аңа карата җинаять эше кузгатылды. Бірінші минутқа реклама бөлінәбіз, ул бик тиз узар, біздің телеканалда қалығыз. Татарстан мусульманнарын ничек көн күрә? Шәһәребезгә мәгълүмат туплау максаты белән Италиядан этнолог килде. Төзекләндерү өчен 100 миллион сум. Җиңү паркында җиң сызганып эшкә керештеләр. Икемеңдә 15 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. Хөрмәтле дин кардәшләр, Хәләл центр сезне изге Рамазан айы белән котлый һәм үзенә чакыра. Биредә дини әдәбият, хәләл косметика, парфюмерия, азык-төлек һәм мөселманнар өчен киемнәр тәкъдим ителә. Хәләл центр, Яңа шәһәр 27-09А. Рамазан айы мөбарәк булсын. Ураза гаит уңайыннан Чаллы ТВ каналы телевизор караучыларга бүләк әзерли. 17 июль кичке эфирда бары татар тапшырулары гына. 18:25 минутта Еллар программасы. Тапшыруның кунагы Җәмигъ мәчете имам-хатибы Мәлик хәзрәт Ибраһимов. 18:50 минутта Кыйбла программасы. Ураза гаитеннән тулы репортаж. 19:10 минутта безнең җырчы телевизион конкурсының финал концерты. Бәйрәм кичен Чаллы ТВ каналы белән бергә үткәрик. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа, потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир? Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Сезнең белән эфирда Рузил Мингалимов. Татарстан мусульманнары яшәешен өйрәнү өчен Чаллыга Италия этнологы килде. Матео Бенусси, Кембридж университеты аспиранты. Ул ярты еллап Казанда яши. Татарстан шәһәрләре һәм районнары буенча сәяхәт итәргә планлаштыра. Италия этнологы Арча һәм Түбән Камада булырга өлгергән. Хәзер фәнни хезмәтенә мәгълүмат туплау максаты белән Чаллыга килде. Аның белән хәбәрчебез Айгөл Юнусова очрашты.
Ol indi o sağlamasına kire biz ana kösәтеп, mesela anlatıp delillep birge tiş bu ayberler tuğunda. Матео Беноси шолыга килү белән Сөембикә мәчетенә юл тотты. Имам Хатип аны шәһәрдәшләргә дини гыйлем бирү тәртибе белән таныштырды. Кембридж университеты аспирантының фәнни эше Татарстан мөселманнары мөхитен өйрәнүгә багышланган. Мен 5 ел элек Мәскәүдә яшәдем һәм турист шикелле монда Татарстанга бардым һәм гашык булдым. Татар культура, татар мәдәнияте, татар тарихы белән гашык булдым. Һәм мен этнолог специальность буенча һәм күбрәк кулланырга башладым, күбрәк укырга башладым. Матео татар телен ярты ел эчендә үзләштерә, чит ил белгече Татарстан тормышы, гореф-гадәтләре белән танышып кына калмый. Ул республика тәҗрибәсен үз илендә дә кулланырга омтыла. Безнең тел, безнең гореф-гадәт, безнең халыкның тормышы аны да кызыксындыра. Без бик шат. Инде кадр нәтиҗә чыгарып, ниндидер статьялар булса, безнең тормышны да күбрәк халык белер. Күбрәк халык белер. Без шат. Анда килгәннәргә һәм дә инде бүтәннәр бәлки килергә теләктәр, без алар белән каршылап аларны күрсәтәбез, шәһәребезне. Чит ил белгече фәнни эшендә хәләл продукция турында да яза. Ул шулда хәләл ризыклар белән дә кызыксынды. Хәзер Италиядә дә мөселманнар күбрәк һәм хәләл проблема бик актуаль, бик мөһим һәм Татарстанның тәҗрибә, опыт файдалы без өчен, Италиядә өчен. Матео Беноси берничә көннән янә Казанга китә. Инде августта аның Шолы социаль-педагогик технологияләр һәм ресурслар институтында лекцияләре планлаштырылган. Айгөл Юнусова, Закиров, Шол ТВ яңалыклар. Бүген Рамазан айының 29-нчы, ягъни соңгы көне, иртәгә 17 июльдә ураза гаете булачак. Дини бәйрәм Шоллы мәчетләрендә иртәнге сәгать 8-дә башлана. Бәйрәм вакытыннан соң гает намазы укылачак. Ул дөньядагы миллионнан артык мөселманны берләштерә. 18 июльдә Мәскәү халкы Коломенская бакчасына Сабан туена җыелачак. Милли бәйрәмне оештыруда елдагыча Шоллы ярдәм итә. Бүген 5 автобус белән шәһәрдәшләр юлга кузгалды. Алар арасында мәдәният хезмәткәрләре, спортчылар, аш-су осталары. Шәһәрне яшелләндерү хуҗалыгы хезмәткәрләре исә Мәскәүгә берничә көнлек үк китте. Алар Сабан туе урынын әзерләүдә катнаша. Безнең иҗат төркеме дә Мәскәүгә юл тотты. Шол ТВ телеканалы шәһәрдәшләр өчен бәйрәмнән репортаж әзерләячәк. Мы, как телевизионщики, едем, чтобы показать. Без бәйрәмнең иң кызыклы мизгелләрен, концертны, ярышларны төшерер өчен барабыз. Мәскәү Сабан туе турында фильмны тиздән безнең каналда карый алачаксыз. Шолда җиңү паркын төзекләндерүгә керештеләр. Реконструкция өчен 100 миллион сум акча бүленгән. Төзекләндерү кысаларында яңа күзәтү тегәрмәче дә урнаштырачаклар. Биредә тагын нинди үзгәрешләр көтелә? Тулырак алдагы сюжетта. Парктагы бетон корылма инде күптәннән тора, шәһәрдәшләр бирдән нәрсә булыр дип еш кызыксынды. Тик төзелеш булмаячак, эшчеләр әлеге конструкцияны сүтә башлады. Бетон кыйма белән уратып алынган мәйданда шүп өеме һәм кырылган агачлар гына. Сегодня мы демонтируем забор. Бүген кыйманы сүтәбез. Төзелеш 10 ел элек башланган булган. Ахырга кадәр эшләп бетермәгәннәр. Биредә 75 метр озынлыкта җәяүләр һәм велосипедчылар өчен юллар булачак. Брусчатка җәябез. Бетон кыйманы сүтә башласалар да җир буенча сорау ахыргача хәл ителмәгән. Ташландык төзелеш урынын икенче эшмәкәр сатып алган. Хәзер башкарма комитет аның белән сөйләшүләр алып бара. Там запретили ему строить, он хотел. Без эшмәкәргә төзелеш алып баруны тыйдык, ул биредә кунакханә төземәкче иде. Әмма кунакханә урыны паркта түгел. Хәзер аңа башка урыннан җир бирү турында сөйләшү бара. Ял итү зонасы 30 августка әзер булырга тиеш. Шуңа күрә төзүчеләргә объектны тиз арада тапшыру бурычы куела. Яңа күзәтү тегәрмәчен урнаштыра башлаган инде. Җиңү паркындагы иске аттракционны киләсе елда алачаклар. Парктагы иң мөһим урыннарның берсе Бөек Ватан сугышына багышланган мәйдан. Аны төзекләндерүгә әле һаман керешмәделәр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илнар Харисов, Чаллы ТВ яңалыклар. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карагыз. Шулай көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә Шол ТВ центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә.
Якынлашып килүче ураза гаете белән сезне, якыннарыгызны, туганнарыгыз һәм үзегез исән булыгыз. Мин Рузил Минганев сез белән бер айга сау булашам. Югалтмагыз, онытмагыз, әзерәк ял итеп алырга кирәк. Киләсе очрашуларга кадәр.